Hüküm ителүче Радик Тахиров езін журналистлардан яшірі. Битлік киген, капюшонын қаплаған камераларға қорамасқа тырыша. Әмә ул бүгін иқтибар үзәгендә. Югары суд 33 кешене үтерү буенча җинаять эшен карый башлады. Тикшерү материалларыннан билгеле булганча, Ират урамда ялгыз йөрүче әбиләрне күзәтеп, аларның кайда яшәвен ачыклаган. Алар нигездә 80-90 яшьлек пенсионерлар була. Беренче авыр җинаятен 11 ел элек кылган дип санала. Җинаятчының беренче корбаны Батыршин урамындагы менә шушы йортта яшәгән Нәсимә Ишмуратова. Ул 2011 елда үтерелгән, аңа 90 яшь була. Ират алдап пенсионерның фатирына кергән, кич белән исә туганнары әбинең үле гәүдәсен таба. Ул йөзенә мендәр каплап үтерелгән була. Әлеге апаның кызы Асия Шәмсидинова һәм зыян күрүчеләрнең туганнары бүгін судта иде. Утырышка журналистларны кертмәделәр. Ләлә Кузьмина да зыян күрүче булып санала. Аның әнисе 10 ел элек үтерелә. Бу соңгы очракларның берсе булган дип фаразлыйлар. 83 было бы. Ул вакытта әнигә берничә атнадан 83 яшь тулырга тиеш иде. Нинди кыйммәтле әйберләре, күпме акчасы югалганын белмәдем дә. 2 бүлмәле фатирның асты өскә килгән. Әни 30-нчы, 31-нче корбаны булган. Үзенең явыз эшләрен тәмамларга җыенган булган инде ул чакта. Подвиг в кавычках. Ну, как я могу сказать, кто? Ну, ничтожество для него сказать, это не то слово. Это для него слишком мало. И причем все одни бабушки беспомощные. Җинаятчыны 9 ел дәвамында ил буенча эзлиләр, чөнки Казанныкына охшаш очраклар күрше төбәкләрдә дә теркәлә. Тикшерүчеләр мәгълүматына караганда, әбиләрнең ишегенә шакыганда ул үзен я слесарь, я социаль хезмәткәр дип таныштырган. 2020 елда гына җинаять урынында калган ДНК эзе буенча аның шәхесен ачыклыйлар. Кулга алынганнан соң Радик Тахиров гаибен таный. То есть вы совершали убийство с целью ограбления, да? Ну, так получается, да. А нельзя было не убивать, например, всех женщин? Можно было, но я почему-то так не делал. Бу җинаятләрне 2 ел тикшерәләр. Бүген ул судка килеп җитте. Каралган вакытта аның әгәр дә тагын срогы бите башласа, яңадан карала дәвамлана. Бүген Тагиров эше карала. Ул гаепләнә 33 кеше үтерү һәм аларның милеген талаудан. Радик Тахиров 2 мәддә буенча хөкем ителә. Алар буенча гаебе расланган очракта аны 8 елдан алып гомерлеккә ирегеннән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Рания Абдрахманова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.